Bu skver aytım indi урынында шул поезд безнең әтиләрне, бабайларны, хатын балаларын, әниләренең сугышка җибәрделәр. Сугышның беренче көннән үк башлап. Шуңа күрә без 7 июльдә әтине заттык менә шул җирдән. Ул минем исемдә бик калды. Миңа 7 ел иде. 7 яшь иде. Кечкенә ике сестренкама 5 яшь иде, но мин бик исемдә калды. Ул менә бу җирдә затканыбыз. Шуңа күрә мин хәзер шәһәрдән, областан, безнең зур куйган кешеләрдән сырап йөрим. 2 ел инде хатлар язып, газетларга язып, менә шул җиребезне безнең Омскиның торучыларына истәлек калсын дип, безнең югалган әтиләрнең, ник дисәң, беренче киткән Сибир кешеләре, Сибирдән киткән сугышка әскәрләр, алар барсы да әйләнеп кайталар. Әйләнеп кайтмадылар. Күбесе, бер-икесе кайтса инде, белмим, ул сугышның иң яман җиренә, иң шундый кеше Беренче көннәрдә иң утлы җиренә барган. Кешеләрне, сибирекләрне шунда җибәрделәр. Шулай итеп безнең әтиебез 3 айга язды хатны. 3 айдан соң аның хәзергә кадәр кайда икәнен безгә беркем дә әйтә алмый. Без пропавший безнең әтиебез шулай.